Ан ибн Аббас, кана саллаллаху алейхи ва саллям яҗлису галәл ард. Ибн Аббас хәбәр итә, пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям җирдә утыра торган була. Ва якулу галәл ард. Шулай ук җирдән утырып ашый торган була. Ва ягтакилу шат. Шулай ук сарыкны үзе сава торган була. Ва юҗибу дәгъватал мамлуки галя хубзи шагир. Һәм инде пәйгамбәребезне кол кеше арпадан пешкән ипи ашарга чакырса дагын, ул аның чакыруына җавап бирә торган була. Чираттагы хәдис ган ибн Айюб, ган Аби Айюб, Аби Айюб хәбәр итә, кәнә саллаллаһу алейхи ва саллям яркабул химар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ишәккә атланып йөри торган була. Ва яхсифу нагла. Һәм инде аның аяк киеме ватылса, ертылса, ул аны төзәтә торган, үзе төзәтә торган булган. Ва яркагу камис. Һәм инде аның киеме, камисы ертылса да, ул аны үзе тегә торган була. Ва якулу һәм әйтә, Мән рагибә ган суннати фәләйсә минни. Кем минем сөннәтемне теләми, бу кеше бездән түгел. Бу кеше бездән түгел, ягъни бу кеше мөселманнардан түгел. Бу ике хәдистә пәйгамбәребезнең гадилеге. Күз алдына китерәсезме, ул патша, Аллаһның илчесе, дәүләт патшасы җирдән утырып ашый торган була. Җирдә утыра торган була һәм җирдән утырып ашый торган була. Хәтта пәйгамбәребезнең икенче хәдисендә килә, мин кол ди, пәйгамбәр әйтә, мин кол ди, һәм инде коллар шикелле ашарга яратам ди. Коллар шикелле җирдән утырып ашарга яратам ди. Бүгенге көндә субханалла кешеләр киләләр, хәтта шушы умра кылырга килгәч тә кайбер кешеләр әйтәләр, Син нәрсә, бездән көләсең, что ли? Без хәзер монда шунда җирдә, идәндә утырып ашарга тиеш, что ли? Ничек инде без идәндә утырып ашыйк дип? Ягъни бу алар өчен ниндидер түбәнчелек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җирдән утырып ашаган. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ишәккә атлап йөри торган булган кайвакытта. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сарыкны үзе сава торган булган. Күз алдына китерәсең, бүген берәр җитәкче үз кулы белән сыер сава. Сыер сава. Җитәкче түгел, гади кешегә дә берәр э, ир кешегә әйтсәң, давай сыер сава дип, ул моны эшләмәячәк. Бу аның өчен ниндидер түбәнчелек. Шулай ук пәйгамбәребез э, кешеләрдән чирканмый торган була. Хәтта кол кеше аны кунакка чакырса даган, кол кеше бит инде зур табын әзерли алмый, тәмле ризык пешерә алмый. Ул аның чакыруына җавап бирә торган була. Киемен үзе тегә торган була. Аяк киеме ертылса, үзенең аяк киемен үзе тетә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм. Күз алдына китерәсезме? Патша. Һәм шулай әйтә, һәм кем минем сөннәтемне теләми, ул бездән түгел ди. Нәрсә соң ул пәйгамбәребезнең сөннәтен теләү? Пәйгамбәребезнең сөннәтен теләү саллаллаһу алейхи вәсәләм кайчан син пәйгамбәребез кушкан әмерләрне үтәргә тырышып, ул тыйган нәрсәләрне калдырасың. Аның әхлагына, гомумән аңа охшарга тырышасың. Бар нәрсәдә. Бар нәрсәдә. Менә ул пәйгамбәребезнең сөннәтен теләү. Менә шушы пәйгамбәребезнең сөннәтен теләү. Әгәр син бүген әйтәсең икән, безнең мәзхәбтә алай түгел, кайчан сиңа пәйгамбәребезнең хәдисләрен китерәсең, син әйтәсең икән, бүген безнең мәзхәбтә алай түгел. Син пәйгамбәребезгә охшарга теләмисең. Син пәйгамбәребезнең сөннәтен теләмисең. Син кемнең сөннәтен телисең? Син үзеңнең мәзхәбеңнең сөннәтен телисең. Әлбәттә, мәзхәб мәсьәләсендә бүгенге көндә бу бик зур мәсьәлә. Бүгенге көндә бик зур таралган мәсьәлә. Кешеләр мәзхәбкә дөрес карамыйлар. Кешеләр мәзхәбне, ягъни пәйгамбәребезнең сөннәтен мәзхәбтән аерырга телиләр. Пәйгамбәребезнең сөннәтен мәзхәбтән аерырга телиләр. Әлбәттә, мәзхәбтә без әйтмибез, мәзхәб ярамый дип. Мәзхәб ярамый дип. Әгәр син бүген берәр имамның мәзхәбен өйрәнәсең икән, бу э, Абу Ханифа мәзхәбе булсын ул, Малики мәзхәбе булсын ул, Шафиги мәзхәбе булсын, син берәр мәзхәбне өйрәнәсең икән, Әлбәттә, бу тыелмаган, бу китаплар дөрес. Ләкин син мәзхәбне үзеңнең сөннәтен итеп, ягъни пәйгамбәребезнең сөннәтеннән өстен куясың икән, менә монда проблема. Менә монда проблема. Димәк, син пәйгамбәребезнең сөннәтен теләмисең. Димәк, син пәйгамбәребезнең сөннәтен теләмисең. Хет бер генә дәлил китерегез. Бер булса, ярты булса дәлил китерегез, кайда безгә Аллаһ я инде аның илчесе мәзхәб артыннан ияргә куша. Китерегез бер дәлил. Кайда Аллаһ һәм аның илчесе безгә мәзхәб артыннан ияргә куша. Аллаһ субханаху ва тааля Коръәндә әйтә: "Ва атигуллаһа ва расул". Ва атигур расул. Аллаһка буйсыныгыз, Аллаһка буйсыныгыз һәм аның илчесенә буйсыныгыз ди, саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук Аллаһ субханаху ва тааля Коръәндә әйтә: "Кул ин кунтум тухиббун Аллаһа фаттабигуни юхбибкумуллаһ". Кул Аллаһ әйтә: "Әйт ди, эй пәйгамбәр ди, әгәр сез Аллаһны яратсагыз, минем арттан иярегез. Кемнең артыннан? Пәйгамбәребезнең артыннан иярегез. Менә шундый, әле мин бер-ике генә дәлил әйтеп киттем. Коръән тулган, безнең пәйгамбәребез сөннәте тулган дәлилләр белән кайда? Безгә пәйгамбәребез артыннан иярә кирәк. Син бит әйтәсең, әшһәду әллә илаһа иллаллаһ дип. Мин шәһадәт китерәм. Аллаһтан башка гыйбадәткә гыйбадәт кылырга лаеклы булучы башка зат юк дип. Вә әшһәду әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Һәм шулай ук Мухаммәд Аллаһның илчесе, вә габду һәм аның колы, Аллаһның илчесе дип син бит шәһадәт китерәсең. Син бит әйтмисең, әшһәду әллә илаһа иллаллаһ, мин шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк һәм Әбу Ханиф Расулуллаһ дип. Әбу Ханиф я инде Имам Шафигый Расулуллаһ дип син бит алай дип әйтмисең. Әбу Ханифа я инде Имам Шафигый Аллаһның Расулы дип әйтмисең. Шуңа күрә бүгенге көндә кешеләр буталды. Гади кешеләр буталды, гади кешеләрнең башларын бутадылар. Нәрсә дип? Мәзхәб дип. Мәзхәб дип. Мәзхәбне пәйгамбәребезнең сөннәтеннән аералар. Мәзхәбне пәйгамбәребезнең сөннәтеннән өстен куялар. Әйе, әгәр сез алдагы шушы мәзхәб имамнарының китапларына кайтсагыз, аларның китаплары хәдисләр. Аларның китаплары хәдисләр, аларның мәзхәбләре бу дүрт имамның мәзхәбләре ул пәйгамбәребезнең сөннәте иде, пәйгамбәребезнең хәдисләре иде, Коръән аятлары иде. Ә бу сез бүген алган, без бүген алган китаплар бу аннан алардан соң килгән гасырлардан соң килгән аларның укучыларының ниндидер уй-фикерләре, нинди уй-фикерләре, иҗтихадлары, хөкемнәре. Һәм шушы, шушы китапларны пәйгамбәребез сөннәтеннән өстен куясың. Шуңа күрә бу дөрес түгел. Дөрес түгел. Ә дөрес ничек була? Эй, әгәр син бу китапларны өйрәнәсең икән, монда проблема юк. Өйрәнәсең. Хорошо, Абу Ханифаның китабын өйрәнәсең, Абу Ханиф мәзхәбенең китабын өйрәнәсең. Я инде Имам Маликның мәзхәбенең китабын өйрәнәсең. Монда проблема юк. Ләкин без Аллаһка гыйбадәт кылырга тиешбез, ничек безгә Аллаһ өйрәтте һәм ничек аның пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәтте безгә, күрсәтте безгә бу гыйбадәтне. Һәм ничек моны пәйгамбәребезнең сахабәләре аңлады. Һәм ничек моны пәйгамбәребезнең сахабәләре аңлады. Шуңа күрә монысы беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, менә шушы мин бүген Абу Ханифа мәзхәбе, мин инде башка мәзхәб дип бирә дә безнең җирләрдә күкрәк кагучы кешеләрне мин бераз күңелләрен төшерәм. Ничек иттереп? Сез бүген мин Абу Ханифа мәзхәбендә дип әйтсәгез, ә сез мәзхәбнең 30 процентында эшләмисез. Бүген сезгә мәзхәб дип ниндидер э, суфиларның, я инде матуридитларның Гакыйдаларын һәм инде башка башка төрле бидәгатьчеләрнең төрле диндә булмаган нәрсәләрне сезгә иңдерәләр, сезгә өйрәтәләр. Бу Абу Ханифаның мазхабы дип. Юк, бу Абу Ханифаның мазхабы түгел. Бу Абу Ханифаның мазхабы түгел. Абу Ханифа бер сорау. Абу Ханифа үзенең сакалын кырдымы? Менә син моның сакалын кырасың. Абу Ханифа үзенең сакалын кырдымы? Сорау бирәм сиңа. Ярар, икенче сорау. Менә син әйтәсең, э, кулыңны кулыңны кендек астына төшерәсең. Абу Ханифа кулын кендек астына төшердеме намаз укыганда? Абу Ханифа рахимахулла кулын кендек астына төшердеме э, намаз укыганда? Ярар, син әйтәсең, без матуридит, безнең э, без матуридитлар дип. Абу Ханифа матуридит булдымы? Абу Ханифа матуридит булдымы, я инде суфи булдымы? Юк, булмады. Шуңа күрә, әйдә, әйдә, дөрес сөйләшик. Әгәр син Абу Ханиф, мин булды, мин менә Абу Ханиф мазхабыннан бар дип. Димәк, бөтен нәрсәне Абу Ханифадан ал. Нигә син нәрсәдер аласың, нәрсәдер алмыйсың? Ә ниндидер нәрсәләрне сиңа алдалап, бу Әбу Ханифаның мазхабы дип сиңа алдалап иңдерәләр һәм инде син үзеңнең белмәгәнлегең аркасында менә бу, бу безнең мазхабта алай түгел дисең. Ничек инде мин бит сиңа пәйгамбәребезнең сөннәтен китерәм, ә син әйтәсең бүген мазхаб безнең мазхабта алай түгел дисең. Мин сиңа пәйгамбәребезнең без сиңа пәйгамбәребезнең сөннәтен китерәбез, хәдис китерәбез. Бухарида Муслимда килгән сахих хәдис китерәбез. Ә син әйтәсең, бу безнең мәзхәбтә алай түгел дип. Бу дөрес түгел һәм бу һәм мондый кеше, әгәр кеше шулай эшли икән, димәк бу кеше пәйгамбәребезнең сөннәтен теләми. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, кем безнең сөннәтебезне теләми, бу кеше бездән түгел диде. Бу кеше бездән түгел диде. Димәк, бездән түгел, димәк, ул кеше мөселманнардан түгел. Аллаһ субхана тәгалә үзе сакласын.